Данилға видеоны ауылдан Көкмара якларынан да жибер алырлар иде. Монда ферма ишек алдында фонтан атып утыра, сыйыр саучылар эшкә туфлидан килә. Моңа өстәп авыл уртасында күлле паркларына кадәр бар. Булар барысы да Вахитов хуҗалыгында. Бу төзеклек, матурлык һәм тырышлыкның авторы дийекме, иясе һәм хуҗасы бар. 30 ел элек районның иң гади колхозына рәис итеп билгеләнгән Нәфи Хөсәенов Вахитны республиканың иң көчле хуҗалыгы һәм авылы итә. Июльдә аңа 60 яшь тулды. Бу уңайны туры китереп Вахитка кайтмыйча кала алмадык. Шул гомер җитәкчелек итеп кешеләр хөрмәтенә лаек булып калу үрнәге турында Гөлүсә Исмәгыйлова. Аның хезмәт кенәгәсендә бер артлы ике язу Вахитов хуҗалыгы белән бәйле. Бригадир һәм 91 елның 11 маеннан рәис. Нәфи Хөсәенов җитәкчелеккә ил өчен иң катлаулы чорда килә. Нәкъ шушы вакытта СССР дәүләт буларак яшәүеннән туктый биек империя челпәрәмә килеп җимерле. Президент Михаил Горбачев тырышлыгы белән соңрак референдум нәтиҗәсендә Россиядә беренче президент сайлауы уза. Хакимияткә Борис Ельцин килә. Бу чор Татарстанда да тарихи вакыйгалар белән үрелеп бара. Менә без хәзер Ирек мәйданында 29 ел элек монда халык азатлык сорап чыга. 91-ның 24 октябрендә ТАССР Югары Советы дәүләт бәйсезлеге турында карар кабул итә. 21 мартта референдум уза. Нәфи Хөсәенов нәкъ шушы көннәрдә республиканың иң артта калган хуҗалыкларының берсенә эшкә билгеләнә дә инде. Кыенлыклары булды. Ул вакытта бит инде ул 90-нчы еллар, үзебез беләбез инде еллар икәнен. Андан соң инде газлар менә безне үтеп китеп инде күрше авылларга кергән иде, безнең якларда газ да кермәгән иде. Инде ул урамнарны әйтәсе дә юк. Ул чордан 30 ел вакыт узган. Бүген Нәфи Хөсәенов җитәкләгән Вахитов хуҗалыгын киңәшмә саен диярлек мактап, үрнәк итеп куялар. Менә синең район фәтләсеп сава, бер хуҗалык. Җитәкчеләрне җыеп алып бара. Мин Тимер Шәрип эшләгәндә без 16 тонна сөткә чыктык. Ул инде аны зурлап, менә зур сахнәдә, менә Вахит хуҗалыгы бер хуҗалыктан bir камаз присеп süt тиеп, камаз чыгып китә. Әле аның хәтле süt менә нидә? Верхний Услонский районында да юк дип сөйли торган иде. Алар бүген республиканың бер юлы эш районы кадәр сөт сава. Тиздән 4-нчесендә узарлар ахры. Нәфи Хөсәенов шулай дип күз кыса. Казанның үзәгендәге паркта кебек хис итәсең. Тик бердә кешеләр түгел, сыерлар ял итә, трактор гөрелтесе ишелеп тора. Борынга җиңелчә генә синаж исе керә. Сыер саучылар фермага үкшәле туфли киеп тә йөрергә мөмкин. Ялт иткән бетон түшәлгән. Сыерларны көтүгә кууда хәзер искелек калдыгы. Италия җиһазларыннан торган кармацех эшен тагын да камилләштерергә дип Нәфи абый чит илгә үзе барып йөри. Нәтиҗә зур. Бер сыердан 30 кило сөт алына. Мин инде шуның белән бәхетле. Бүген инде менә үземнең дә шушы төбәктән булуда зур әйбердер инде. Ул алдау дигән әйберне белмәдек инде, гел шул халыкка яхшы булсын дидек. Әле сөтне арттырырга мөмкинлек бар. Максат 100 тоннага чыгу, бүген 80. Моңа ирешүдә хәлиткеч адым мегаферма төзү. Вахит авылында гына да 2400 баш терлеккә эш бина сафка баскан. 600 малга дигәне төзелеп ята. Эш шартлары замана таләпләренә җавап бирерлек. Мин килгәндә менә бу хуҗалыкта 4 тонна 800 сөт савалар иде. 20-нчы ел ахырларына 100 тонна сөткә чыгарга дип планлаштырабыз инде. Корабльнең капитаны булган шикелле, бөтен фирманың bütün предприятиенде җитәкчедән тора инде. Без аңа ышанабыз, аңа таянып эшлибез. Сыер саучылар гына түгел, хуҗалыкның барлык хезмәткәрләре һәр чак ярдәм тыеп яши. Ел саен аларны шифаханәгә җибәрергә, сабан туйларын уздырырга, мохтаҗларга булышырга 11 миллион сум акча тотыла. Аллаһ шубар яктанда булган әзрәк эшләргә ясыйнарың белән улар эшлибез әле. Әллә ни яңдырышлы район булмаса да, бертекләрнең орлыкка дигәнендә бирдә үстерәләр. Без кайтканда синаж салып яталар иде. Кешеләргә аерым акчалар бүлеп бирә. Эшләргә. Фермада эшләгән апаларыбыз Мактаулы сыер саучыларның фотолары музейда урын алган. Онсын да юбилей көнне ачтылар. Биргән Нәфи абый үзенең берничә бүләген генә биргән, чөнки тыйнак. Республика ил күләмендә җиңеп кенә түгел, Париждан да кубок алып кайткан ул. бик таләпчән дә, бик юмарт та, бик әйбәт абый. Әлбәттә, ферма чәчәккә төрнеп утырып, авылга игътибар булмаса да аңламас иде авылдашлары. Эш тисте елга якын җитәкчелек итү дәверендә авыл юлларына асфальт та түшәлә, газ да кертелә, авыл уртасында барлыкка килгән күлләр, башкарылган эшнең исәбе юк. Легендар кеше, ул зур йөрәкле кеше, чөнки инде менә ул безнең Нафакылыч бик зур өлеш кертте районның үсешенә. Бу канда шаян ие. Безне тиктормалы төткәләп бирде инде ул.
Якын дусты Рифкат Фәхретдинов заманында дусты кебек авылда калмаганына үкенә. Себердән кайткан. Яшы 60-ка җиткәч тә әзрәк тынычланды дип әйтәм инде мин аңа. Юк, һаман менә шуңа гына җиткерәм дә, шулай гына иттерәм дә дип. 90-нчы еллардагы авырлыкларга да бирешми, инвестор кармагына да эләкми, теше тырнагы белән саклап кала хуҗалыкны. Әйтерсең, ниндидер көчләр булышып тора. 1991 елга кадәр мәчетләре дә булмаган аларның. Аны төзетү, соңрак яңарту да Нәфик абый тырышлыгы нәтиҗәсе. Халык тагын инде бөтенесе Нафиг әйткән сүзне тыңлады. Кеше белән дәгән мөгамәләсе әйбәт инде. Вакыт булса да, үкенечләре калган сюжетыбыз героеның. Шуларның берсе гаиләсенә игътибар аз күрсәтү. 60-ын тутыргач, әлеге ялгышны төзәтмәкче. Менә бу чишмә буйлары төзекләндерелеп беткәч, гаиләсен җыеп биргә төшмәкче була. Нәфиг абый, җай туры килмәдеме, вакытыгыз булмадымы, чынлап та? Ничек шулай килеп чыкты? Алла бирсә, инде менә хәзер инде оныкларыбыз бар, Аллага шөкер, 5 онык бар. Хәзер инде менә күбрәк шулар белән аралашып, семья яндарак булырга да. Тик бу авылны ташлый дигән сүз түгел әлбәттә. Әле менә бу арада гына юбилейна кайткан кунаклар белән өр-яңа парк ачтылар. Бу тырыш хезмәтләре өчен Татарстан президентыннан бүләк. Минтимер Шаймиев та юбилярга дуслык орденын үз куллары белән тагарга дип юкка гына кайтмаган. Хәер, тормыш иптәше үпкәләми, иренең туган көнендә Нурия апаны да олылап чәчәкләргә күмделәр. Һәркем аңлый, тылы ышанычлы булса гына кеше мондый уңышларга ирешә ала. Ә инде авылдашларының рәхмәтенә күмелеп яшәүдән дә рәхәтрәк нәрсә бар икән. Кукмара районыннан Марат Зайдуллин, Алмаз Зиятдинов, Яңа гасыр каналы.